Ағымдағы елда район басуларында 75 мең гектарда шешу эшләре башкарылачак, кыр эшләренә 300 техника җәлеп ителәчәк. 6 апрельдә район хуҗалыкларында техникаларның язгы кыр эшләренә әзерлеге тикшерелде. Тракторлар әзерлеген шәхсән район башлыгы Разиф Кәримов үзе карады. Комиссия составында Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Агрокөч акционерлык җәмгыяте, Авыл хуҗалыгы, Дәүләт техник күзәтү идарәсеннән вәкилләр бар иде. Бүгінгі күнде Зәй районы язгы кыр эшләренә бик яхшы әзерләнгән. Бөтен техника каралган, также чәчкеч техникалары да, җир эшкәртү техникалары әзерләнгән. Һәрбер тракторның механизаторы бар. Рейд барышында механизаторлар белән техник яктан стратегия турында сөйләшүләрдә куркынычсызлык таләпләрен үтәүнең мөһимлеге, кыр эшләрендә хезмәт хаклары, матди кызыксындыру чаралары турында аңлатылды. Районыбызның басуларында 75 мең гектарда язгы кыр эшләре башкарырга кирәк. Аның инде менә 40 мең гектарга якыны бөртекле узаклы культуралар була. Аның 14 меңгә якыны безнең көздән чәчелгән уҗым культуралары. Уҗым культурасында инде менә үзгәреш соңгы 5-6 елда без әле арыш шишкәнебез юк иде. Без аны 15 елдан соң токтаткан идек. Узган ел беренче мәртәбә төги басуларында 1000 гектарга якын яңа сорт, Башкириядән кайткан сорт чәчтек. Булай чыгышы буенча яхшы гына күренеп тора. Яңадан инде шул үзебезнең традицион булган 9300 гектарга якын чөгендер бәйләмәләре булачак. Шул вакытта быел әзрәк үзгәрешләр кертәбез инде техник культураларга. Кыр эшләрен уңышлы башкаруга районга 1815 тонна ташламалы дизель ягулыгы бүлеп бирелде. Хуҗалыклар 1 гектарга 108 килограмм исәбеннән минераль ашлама туплады. Районның быел орлык фонды да куандыра. Механизаторларыбыз җитәрлек, кирәкле барлык энергонасыйчный тракторлар, технология буенча каралган төнне дә эшләп була торган тракторлар, икшәр механизатор белән. Тарифлар быел бик нык артмаса да алар ышанычлы. Безнең инде холдинговый компания Грасила буенча да зур премия фондлары каралган. Әгәр дә кеше механизатор бүлекчә шул положениедә каралган бүлекчәләрен караял үти алалар икән, бик зур күләмдә премия фонды да каралган дип әйтәсез. Шул кызыксындыру чараларын район буенча да карап киттек. Һәрбер төр буенча, ул инде язгы кыр эшләре буенча, төрле газы әзерләү чорында, урып җыю эшләре чорында. Шуңа күрә хәйрле сәгатьтә булсын, уңышлы җиллар булсын, эшләгән эшебезнең нәтиҗәсе булсын иде. Быел төп максат туфракта дымны саклау һәм алдагы еллардагы формат кебек ачылган басуларда чәчү эшләрен башкару. Кыр эшләренә исә район тиз көннәрдә керешергә исәп тота. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.